Ислам динine bağışlangan turmuş. Film Garifullah Ишан Гайнуллиннің тууына 125 жыл болуға bağışlana. Россия территориясында 1000 жылдан артык ислам дини таралган. Аның айрылгысыз өлеше булып суфийчылык, әхлакый камилләшү һәм Аллаһка якынаю юлы тора. Бу юлда рухи остазларны ишаннар, ә аларның укучыларын мөридләр дип атыйлар. Ишаннар татар халкы тарихында ислам дини үсешенә, дини гыйлем таралуына, әхлакый тәрбия бирүдә, кешеләрне җан һәм тәм авыруларыннан дәвалауда бик мөһим роль уйнаганнар. Совет чорының иң атаклы татар ишаннарының берсе Гарифулла хәзрәт Гайнуллин була. Ул 1894 елның 24 мартында Татарстан Республикасының Буа районы Аксу авылында дөньяга килә. Авылда мәчет каршындагы дини мәктәпне, аннан Буа мәдрәсәсен тәмамлый. Дини гыйлемнән тыш гарәп һәм фарсы телләрен яхшы өйрәнә. 20 яшендә ул Аксудан Донбассның күмер шахталарына чыгып китә. Аннан патша армиясына чакырыла, Беренче Бөтендөнья сугышында катнаша. Варшавасындагы бәрәшләрдә каты яралана һәм 1917 елны туган авылына әйләнеп кайта. Илдә Совет хөкүмәте урнашкач, Кызыл армия сафларына алына, гражданнар сугышында катнаша, аклар белән кан кыйгыч бәрәшләрдә авыр яралана, әсирлеккә эләгә. Азат ителгәннән соң фронтта телефонист булып хезмәт итә, 1921 елны гына туган авылына әйләнеп кайта. 27 яшендә Гарифулла Гайнуллин Разия Нурмөхәммәд кызына әйләнә. Белемле, укымышлы Гарифулланы авылдашлары бик хөрмәт итәләр. Ул 1923 елда авыл советы әгъзасы, 1924 елны Аксу авылының кооперация идарәсе әгъзасы, аннан Аксу кредит ширкәте идарәсе әгъзасы булып сайлана. Коллективлаштыру елларында Гарифулла Гайнуллинның авылдашларының кебек җирләре тартып алына. Ул акча эшләү нияте белән Мәскәү өлкәсенең Шатур шәһәренә чыгып китәргә мәҗбүр була. Анда төрле төзелеш эшләрендә эшли, 3 ел үткәннән соң авылына кайта һәм шәхси хуҗалыгында эшли йортын сала. 1933 елны Гарифулла Гайнуллинга зур сынау килә. Аның йорты, бөтен мал-мөлкәте тулысынча яна. Ул гаиләсе белән Үзбәкстан якларына чыгып китә, Ташкент шәһәренә төпләнеп, тимер юллар каравылчысы булып эшли. Күпмедер вакыттан соң хатыны ягыннан туганы Махачкала шәһәре имамы, күренекле дин эшлеклесе Баязид Ишан Хайруллин чакыруы белән Махачкалага күчеп киләләр. Дагестанда ул балык тоту трестына эшкә урнаша һәм Баязид Ишанның мөриде булып сыйфачылыкны өйрәнә. 1937 елны Гарифулла хәзрәт туган якларын сагынып кабат Аксуга кайта. Колхозда эшли, яңадан йортын төзи. Суфичылык юлында үзен камилләштерүен дәвам итә. 1941 елның 22 июнендә илгә зур сынау килә. Бөек Ватан сугышы башлана. 1942 елның апрелендә Гарифулла хәзрәт кабат армиягә чакырыла. Казанда хәрби әзерлек үткәннән соң Сталинградны дошманнардан саклауда катнаша. Кан кыйгыч сугышларның берсендә ул каты яралана. Озак вакыт госпитальдә ята, фронттан инвалид булып әйләнеп кайта. Авылында колхозда эшли, рухи остазы Баязид Ишан Хайруллин белән элемтәсен изми. Сугыштан соңгы елларда аның янына Махачкалага йөри, гыйлемен арттыра. Бер баруында ул рухи яктан камилләшеп, ишан дәрәҗәсенә ирешә. Әти безнең ишан дәрәҗәсенә җитә. Ишан булыр өчен бик зур хезмәт кирәк. Менә шуннан соң гына булып була ишан. Шәригать бар. Шәригать дигән нәрсә, менә 5 вакыт намазын тотасың, уразыңны тотасың, менә бу шәригать, име? Тарикат бар. Тарикат юлына кергән кешеләр. Алар күп Аллаһка якынаю гамәлләре белән шөгыльләнәләр. Алар төн намазын калдырмый. Алар бик күп зикрләр әйтәләр. Гарифулла Ишан авылда яшен рәвештә дини эшчәнлек алып бара, атна сайын мөридләрен җыеп зикрләр әйтә, рухи яктан аларны тәрбияли, авыру кешеләрне дуалар укып эшкәреп дәвалый. 1951 елны Гарифулла Ишан гаиләсе белән Казан шәһәренә күчеп килә. Химчистка артелендә һәм башка оешмаларда каравылчы, гади хезмәтче булып эшли. 1956 елның октябрендә пенсиягә чыга. Казанда Гарифулла Ишан атна сайын үзенең укучыларын яшен рәвештә җыя, тәрбияли, җәмәгать белән зикрләр әйтә. Исән калган Абдулханнан Софиуллин, Әхмәт Заки Софиуллин кебек өлкән ишаннар белән якыннан аралаша. Ул даим рәвештә Казан шәһәрендә бердән-бер булган Мәрҗани мәчетенә намазларга йөри. Авыру кешеләрне эшкәреп дәвалау белән шөгыльләнә. Аның янына еш кына илнең төрле төбәкләреннән күп кешеләр дәваланырга, киңәшләрен алырга, дуга кылдырырга киләләр. Кешене эшкәрәдерие. Аның эшкәрүе дә, анарда энергетик та бик куәтле булган.
Ol kişini bir kuluk koyu bilen gine de tırıltadırıyı. İçinde bizden etinin ringenti var ya. Ringenti. Kişinden indi avru var şunu küre. Eğer de onarga operasyon gerek bulsa kızım benim candan jirmez. Sana pişak gerek deyip jiberir. Onun ışkırgan kişisi sırılmışa kalmadı. Mine bizden bu kazanda indi Reşide İshak'ı İzmitli hatın. Reşide Pak kelgen bir özünün İslamiye isimli kızı bilen. Hazır bu neyinde sırada ekmeğinde aşmenine. Mine bu kızım avırıp durar babay koralı. Kiliminde kızım otur diyen bu kız selamet diyen. Şundan sonra özünün sırrını aşkanıydı babay. Biz şunu ne bilen kelgen geldi. Mine iki jigit sırap durayında. Birisi neden? Şu şehirden. Birisi mine Kamil diyen. Ahiruruk bulup çıktı namazlarda. Okuy başladığında dey. Koysasına mine tevekkelliyken bu kızla dey. Mine dey bu Kamil'i salıp tırsın dey. Mine şu jigitken çıksa bik bahse aşık buluranın dey. Şundan sonra onun bir tuğan opası mı singlisi mi bir kata öğretilgen bulan bütün dünyanın içeri beylengenler indalar. Bulat nuyda kalmağın, neyde kalmağın indi. Etik ap kelgen indi. Şundan mine umur boyu diye Reşid Apay'da isimlerin otapdığa kılıp tıradı. Birgine barıp kayttık deyip bitti avru deyip. Mine Garifullah babamıydı. Şıkırıp dediler ekşilerini. Grupten iteremine birisinin mişumuna birinin şeytan tabına baskan diye şişken eybirler, günaylar nite ışkırıp şunu teretken bir kişinin biricik neyine. Garifullah deyin bir kişine. Anasın bir evkiyle de hani Malayca ola. De Kamçatka'da koyadır şunda. Japonca da koyadır şeyde. Yete Malay kızı sen de tegeviye. Koyta Malay köpmedensin. Marjasından ayrılgan. Zorun Malay koytap mında öyleni. Taki şu koytım ne onun ni var idi salat. Әлбәттә, СССРда dinge каршы сәясәт булганга, Гарифулла хәзрәтнең эшчәнлеге дәүләтнең эчке органнары тарафыннан даими күзәтү астында була. Әмма ул тикшерүче агентларның килүен алдан белүе, эш сугыш ветераны буларак намуслы хезмәт итүе, зирәклеге, сөйкемлеге аркасында эзәрлекләүләргә эләкмичә, ислам дин үсешенә яшен рәвештә хезмәт итүен дәвам итә. Cımgava var oturbaş ardında kızım oturayındı. Şu Musin degen kişi bir anda oturttuydu. Şu ardında kişi bilen söyleşip harcımındı kişi bilen. Nerse söyleşer, nerse nite. Nişle varlığına şulay gözetkenlerdir indi. Satışçılar da var ya, karşıtlar vakitli cibereler eğitiminden kılıbıdan. Niler. Etki eğitedir ya, gele bir saklı olayım. Hükümetke karşı söylemeyim, ni çıkmayım etkeyden, engeyden. Гарифулла ишан сәяхәт кылырга ярата. Ул еш кына Буа шәһәренә кайтып йөри. Биредә аның дуслары, шәкертләре күп була. Бигрәк тә ул дин әһелләре Абделмалик Мөлүков һәм Камил Бикмөхәммәтов белән якыннан аралаша. Буа мөселманнары аның һәр кайтуын шатланып каршы алалар. Күп дини мәҗлесләр, Коръән ашлары оештыралар. Ул кайткан саен Иске Татар зиратына барып, анда күмелгән ишаннарга, күренекле шәхесләргә дугалар кыла торган була. Garifullah Hazret indi ул шундый авыр вакытта менә шушында мәчетне дәвам иттереп, картларны вәгазьләп, нәсихәтләп, кайтып менә Казанга күчеп китсә дә безнең авылны ташламады ул. Картлар бик ихласлы жараталар я. Ул безнең авылны гына түгел, бу лаиш яклар бөтен яклар аны беләләр, бөтен җирдә дингә бастырды ул һәммәсендә. Аны җан тән белән җирдә инде ул. Ул бабам. Мин шуларга белән кичкенә чагымнан менә шу. Аны куркытып та карадылар, юк, куркытырган түгел инде ул. Гарифулла ишан гомер буе хезмәт итеп үз кәсебенә яши. Төрле урыннарда гади хезмәтче булып эшли, ырлыклар сата. Хәтта хаҗ кылу өчен кирәкле булган акчаны җыя. Аннан берничә ел буе Совет хөкүмәтеннән рөхсәт алу өчен йөри. Күп тапкыр тикшерүләрдән соң эш сугышта ватан өчен көрәшкәнен, намуслы хезмәтен, үрнәк гаиләсен исәпкә алып, 1957 елны хаҗга барырга рөхсәт бирелә. Шулай итеп СССРда бик әз кеше генә бара алган Мәккә һәм Мәдинә шәһәрләрендәге изге җирләргә хаҗ кылу бәхете аңа насыйп була. Сөйләгәне бар. Хаҗга баргачыннан инде bir гарәп белән сөйләшеп торадыр идем. Менә гарәп сорый икән, сез дә коммунистлар, сез дә намаз укымыйлар. Әткәй әйткән,
Bizde tilesen köp mü oku, namazlıktan alıp taşlayan kişi yok. Okuma diye aytgan kişi yok, okuyuz degan etki. Атыны Разия абыстай белән Гарифулла Ишан 13 бала тәрбияләп үстерәләр. Кызганыч күп балалары яшь чагында ук вафат була. Бүгенге көндә Казан шәһәрендә аның 2 кызы Зөбәрҗәт һәм Җәүһәрия абыстайлар яши. Гарифулла Ишан һәр вакытын файдалы итеп үткәрә. Эшеннән тыш вакытта көн саен истәмә гыйбадәтләр кыла, зикрләр әйтә, Коръән һәм дини китаплар укый, килгән кешеләрне кабул итә. Һәр вакыт илдәге сәяси вазгыять белән кызыксынып бара, араб телен яхшы белгәнгә чит ил радио каналларын тапшыруларын тыңларга ярата. Ул беркайчан да акчага, малга, кешеләр мактауына, дөнья дәрәҗәсенә кызыкмый. Эшләп алган акчаларыннан һәм аңа бирелгән садакалардан мохтаҗларга, бигрәк тә үз укучыларына һәм яшьләргә ярдәм итәргә юмарт була. Классик татар киемнәре киергә тырыша, дөрес туклануга бик игътибарлы була. Гарифулла Ишан гаиләсен һәм якыннарын бик ярата, күркәм рәвештә тәрбияли. Мөритләренә аерым игътибарын бирә. Алар белән һәр вакыт очраша, гомер буе төрле яклап ярдәм итә. Аның танышлары һәм дуслары бик күп була. Ул шул ук вакытта ышанычсыз кешеләрдән саклана белә. Сөйләшкәндә шаяртырга, кешеләрнең кәефен күтәрергә ярата. Зикр мәҗлесләре үткәрәләр, инде әткәйләр. Идәнгә утыралар, җыелышып, бик күпләр булалар, ялар. Bir 15 kişi de buladır, 10 kişi buladır, bazı bulmuyorlar kişi. Şul kadarla ondan enkeylerin şul zikir oturup okup bitirgen yerine kamput, erik, karacıymış salıp kamput yasap koyarlar bir kişilik. Alar indi iskiterliğinde nitip zikir eyterler. La ilahe illallah, la ilahe illallah deyip şulay biten illallah deyip niteler indi bik. Dejurlap turalar uğramda kim kimliğini saklamayma. Gül kağabar bitip жерді bitinde. Şul әткәй gül şunday meclis ötkәрәдер. Авылда да, мында да. Ул үзенең чорында бик зур хезмәт күрсәтте. Ул бик зур хезмәт анда чөнки без генә бардык та күрдек тә түгел, бу меңләгән кешеләр күрсәтте. Мәсәлән, әгәр шулай ук әйткәндә безнең авылга кайта иде, Иске Ибраев авылына, Аксубай районына кайта иде, Гарифулла хәзрәт. Иртә намаз укылып биткәнче капка төбендә, бабайның капка төбендә инде 10 кеше басып тора иде, аны мәҗлескә алып китәргә. Мәҗлескә яисә үзенә инә, хәер дуасын алырга дип көтеп тора иделәр. Бу һәр көнне. Ләкин бүгенге көндә мин тәмеш күп җирләрдә булам, күп дин әһелләре белән күрешәм. Мин анда кешене күргәнем юк. Гарифулла хәзрәт шикелле кешене күргәнем юк әлеге көннәрдә. Бүгенге көндә Дагестанда Ахмад Хаҗи муфти, Дагестан муфтие, мин анарда күп мәртәбә булдым, күрештем. Бәлки әле ул андый дәрәҗәгә бик күп җитмәгәндер дә, ләкин анарда бар. Анарда бар менә шушы Ишан хәзрәтләренең дипәтикендә тәэсире бар. Мин әйтәләм. Танылган татар ишаны Гарифулла хәзрәт Гайнуллин илдә дин тыелган елларда ислам динен саклап калуга шактый өлешен кертә. Ул үз заманының рухи авторитеты була. Гарифулла Ишанның замандашлары гади кешелекле, тирән белемле, югары әхлаклы, юмарт, киң күңелле, нурлы йөзле, матур сөйләмле, шаян табигатьле итеп тасвирлыйлар. Аеруча анарда чын ишаннарга, Аллаһка якын булган кешеләргә хас сыйфатлар була. Ул кешеләрнең ичке дөньясын сизә, тиешле киңәшләрен бирә. Аның күп дугалары кабул була, зур авырулардан кешеләр терелә. Кем генә ярдәм килеп сораса да ул һәрдаим булыша, чын күңелдән ярдәм итә. Шуңа да аны дин тотучылар да, гади кешеләр дә бик яратканнар һәм хөрмәт иткәннәр. Гарифулла Ишан 1984 елның 6 апрелендә 90 яшендә вафат була. Ул Казанның Яңа Татар бистәсендәге мусульман зиратына бик күп кешеләр катнашында җирләнә. Аның остазлык юлын Буа шәһәре имамы Камил хәзрәт Бикмөхәммәтов дәвам итә. Әмма барында үтә бетерә алмый, ул вафат булганнан соң 2000 елны татар ишаннарының борынгы силсиләсе һәм Татарстанда суфичилык традициялары вакытлыча туктала. Гарифулла хәзрәт исән вакытында мин
Яшь булсам да, ләкин аралашулым булды. Алардан кайбер дәресләр алуга вакытым булды. Әтием Абдулхак Саматов та бик аның белән аралаша иде, хөрмәт итә иде. Һәм соңгы вакытта аның инде Гарифулла хәзрәт үлгәч, инде әти картайган көндә аның гыйбадәт кылуы, әлбәттә аның эшен дәвам итү дип аңларга мөмкин. Аның зикрен дәвам итү. Шуңа күрә Алла Тәала рәхмәт кылсын андый кешеләргә. Biz de Garifullah Hazretleri bilen dolayısıyla Allah'a şeker ol İbrahim'le kotaydı biz de onda kotaydı mesela bir olaydı. Anlarsın şehir gerekildi, alır Samar şehrine gerekildi. Şuraya getirip inşallah dağların bir de üzerinde emtiyettiler dağa kıldırgan. Yani Garifullah Hazretleri rahmet olsun. Özenin sabahın bir de Allah'a şeker beni kalbimizden gelirse şuna bitiriyor. Arşabız. Гарифулла хәзрәт шикелле кешеләр булуын мин бик теләр идем бүгенге көндә, чөнки ул бер дә түгел, 5 дә түгел, меңләгән шан хәзрәтләр кирәк. Ул чөнки элек шулайрак булганда, билгеле ул һәрбер район өчен түгелләр инде, бәлки 500 километрга бер, 100 километрга бер шундай ишан хәзрәтләр булган, ул рухи тәрбияне бик күп бирүчеләр булган. Һәм Гарифулла хәзрәт үзе Казан шәһәрендә яшәп, бәлки Татарстанда да үзенә калучы булгандыр. Без аны белән әни белән, әти белән дә Абдулха хәзрәт белән Кәүсәрә абыстай белән әниемнең исеме. Без аларга күп бардык, күп мәртәбә күрештек, аралаштык. Һәм шундай рухи тәсирне мин бүгенге көндә дә аны күргән юк. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәала насыйп итсен, киләчәктә дә безнең дә халыкларыбызга шундай ишан хәзрәте дәрәҗәсенә җитәрлек әһелләр булса, бу бик яхшы булыр иде. Чөнки хәзер әлхәмдүлилләһ халкыбыз намазга басты, дин юлына басты. Минем иң кирәклесе бу хушу хәлдә Аллаһ Тәаләгә таяну дәрәҗәсенә ирешү тагын булырга тиеш. Ул билгеле шундай олы кешеләрдән генә булырга мөмкин. Ишан хәзрәтләр шикелле дәрәҗәләрдән генә аны алырга мөмкин. Шуның өчен дә инде Аллаһ Тәала насыйп итсен, киләчәктә дә шундай Гарифулла хәзрәт шикелле ишан хәзрәтләрен бездән халкыбызда булуын насыйп итсен иде. Амин. Гарифулла Ишан Гайнуллин Совет чоры елларында Урта Идел буенда суфичилык традицияларын саклап кала һәм аны дәвам итә алган иң күренекле дин әһелләренең берсе була. Аның ярдәмендә күп кешеләр дин юлына баса, халык хәтерендә иман нурын саклап калуга зур өлеш керткән шәхес булып истә кала. Аллаһ Тәаләнең рухын шат әйләсен һәм разый булсын. Фильмның авторы Рәшит Маликов.